Білімі білән узган жыры білән дә узар. Аның жыр теле беренче сыйныфта укыганда мәтрүшкәләр жыры белән ачыла. Бала чагында шуқый торган әтәч белән көрәшә, әнисеннән кычытканлы яза ала, шук бала. Гаиләдә бердән-бер бала булганга күрәме әни булу турында башка кызларга караганда күбрәк хыялланган һәм хыялы чынга ашкан. Хәзер ул яраткан улын үстерә. Бер ара җырлауны бөтенләй ташласа да, йөрәге һәр вакыт җырга тартылган. Еш кына мәхәббәт турында һинд һәм төрек сериалларын карарга ярата, үзе дә мәхәббәт җырлары башкара. Күңеле дә мәхәббәт көтеп яши бугай аның. Һәм әлеге яшь башкаручы бүген ачыктан-ачык әңгәмәгә әзер. Серләрен ачар микән нәзакәтле кунагыбыз? Хәзер беләбез, әйдәгез, рәхим итик. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Абдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенә рәхмәтебезне белдерәбез. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Ачыктан-ачык әңгәмәне башлап җибәрәбез. Бездә бүген кунакта яшь башкаручы Гүзәл Гарәфиева. Хәерле көн, мөхтәрәм кунагыбыз. Хәерле көн. Гүзәл, әле безнең тамашачыларыбыз сине белми торгандыр. Син хайран яңа исем татар сәхнәсе өчен. Сөйләп кит әле, үз җырларың белән нәрсә җиткерергә телисең, аларга нинди эчке тирән мәгънә саласың? Мәхәббәт. Мәхәббәт. Иң мөһиме безнең тормышта ул мөгаен мәхәббәттер. Шуңа күрә, үзем хисле кеше булганга күрә, күп җырым минем мәхәббәт турында. Нинди җырлар алар, тарихлары нинди? Менә минем иң яраткан җырым, иң беренче җырлардан ул Гафу үтенмә. Марат Мухин аны миңа аранжировкаларын ясап бирде. Мин аны уйлаганым бик салмак кына булыр дип, мидляк булыр дип, ул миңа аны прям шундый зажигательный ясап бирде. Бәйрәмчә клуб җырлары була инде. Әйе. Аннары Көтә йөрәк булды, өченче җыр була инде. Көтә йөрәк ул менә минем күңелем турында ул. Мин мәхәббәтемне көтәм әлеге көнгә кадәр, шуңа күрә иң яраткан җырымның берсе була инде ул. Мәхәббәт дидең, мәхәббәт көтеп яшим дидең. Җырлаганда да син аны сиздерәсеңме? Шул мәхәббәт көтү хисләреңне җырларыңа салып тапшырасыңмы? Әйе. Заказ бирәм, үземнең аңлатам, нәрсә мин телим, җырымда ишетергә, нинди сүзләр телим, ниндирәк ул темпта булсын өчен заказ биреп, менә шулай итеп, үз хисләремне белгертәсем килә инде шул җырлар белән. Җырлар яздырырга барганда да әле бит нинди көнең була, ничек торасың иртә белән. Күңел җылыңны салып тапшырган һәрбер эш аның бигрәк тә нәтиҗәле килеп чыга инде. Нәтиҗәсе дә икенче төрле. Син һәрбер җылыңа да күңел җырыңны салып, чынлап та теге эчке хисләреңне яндырып тапшыра аласың ул җырларны. Минем теләгем бик зур. Тамашачыга тапшырырга, аңлатырга үземнең хисләремне, үземнең булган эчтәге дөньямны күрсәтәсем килә. Ләкин миңа кисәтү ясадылар, инде мин бераз гына дөрес алмыйм дип, сузмыйм дип. Шуңа күрә хәзер менә укыйм, өйрәнәм, күп кешеләрне карыйм, артистларга карыйм, алар үзләрен ничек итеп күрсәтәр, ничек итеп халыкка үзләренең җырларын белдертәләр. Шулай әкрен-генә өйрәнәм инде Алла бирсә. Афәрин, Гүзәл. Юкка гына әйтмәгән бит халык. Өйрәнмәү гаеп түгел, өйрәнергә теләмәү гаеп. Син өйрәнергә телисең, шуның өчен мин сине мактыйм гына. Шундый бер инглиз мәкале бар. Балаларны тәрбияләмәгез, үзегезне тәрбияләгез. Алар сезнең кебек булачак. Сине әти-әниләрең бик яхшы иттереп тәрбияләгәннәр, чынлап та. Әниең дә, әтиең дә җырларга ярата. Гаиләдә музыкага мәхәббәт ул бар һәм яши. Сиңа да шушы милли мәдәниятебезне тапшыра алганнар әти-әниең. Син үзеңнең улыңа нинди белем бирәсең, нинди тормыш тәҗрибәсе тапшырасың? Әллә аның мәнфәгатьләре башкамы? Юк, ул минем кечкенәдән бик җырларга ярата, биергә ярата. Садикта да безнең әйттеләр, бик матур бии улыгыз дип. Алма алмагачыннан ерак китмәгән. Әйе, шулай. Ерак төшмәгән, шундай әйтик. Мин аны биюгә бирдем. Әле менә хәзер без биюгә йөрибез. Аннары ул минем бик ярата җырларымны тыңларга. Кат-кат машинада барабызмы? Җиңелме соң бүгенге көн балаларын
татар мәдәниятенә гашыйк итү? Әти белән, әни белән гел татарча сөйләшәбез. Гел татарча, менә мин баламны өйрәтергә тырыштым. Юк, садикта алар сөйләшә русча, минемчә авыр хәзерге заманда. Әгәр дә ул менә садикта гел татарча сөйләшеп, дуслары гел татарча сөйләшеп, менә шулай итеп булса, мөгаен ул тизрәк өйрәнер иде, тизрәк бала яратыр иде татар телен. Син үзең нинди татар җырларында үстең гүзәл? Нинди татар йолдызларына охшарга тырыша идең? Кумирларың булдымы? Хания Фәрхи турында гына әйтә алам. Аның Әлдермешкә кайтам әле җыры гел минем кулагымда, миңа ул бик ошый иде, мин гел аны җырлап йөри идем. Бу хәзер дә синең тормыш гимның булып барамы иҗат юлында? Әйе, аның кебек ачык кеше буласым килә, но мин үзем дә шундый кеше, ачык кеше. Хәзер бит инде фәндә бар буыннарны хәрефләр белән билгеләү. Синең әтиәнең ул мисал өчен X буыны, син үзең Y буыны, синең балаң инде ул Z буыны, ягъни киләчәк яңа буыннар. Аңлашыла, һәрбер буынның да үз кызыксынулары, үз мәнфәгатьләре бар. Гомумән шушы буыннар арасындагы аерманы син тоясыңмы? Мәсәлән, әтиәнең белән оныклары арасында яки синең арада ниндидер иҗат аермалары бармы? Мин алай бик күрмим. Без ничектер менә бер-беребезне аңлап яшәгәнгә күрәме, мин андый X, Y-ларга белмибез без, үзебезнең тормышны. Сез бергә Әйе, без бергә. Шуңа күрә андый әйберләр юк безнең тормышта бүленүләр. Синең вокал педагогың танылган җырчы Айгөл Хәйри икән. Ни өчен нәгәне сайладың? Ул очраклы рәвештә килеп чыкты. Мин бит Instagramга үземнең җырлаганнарымны чыгарам инде, тырышам чыгарырга. Минем апам әйтә, менә син матур җырлыйсың ди. Ну менә нәрсәдер җитеп бетми синең җырлауыңа дип язды да инде. Әйдәм син Айгөл Хәйри белән таныштырам ди. Апайың инде таныш иде аның белән? Әйе, ул да анарга йөргән, баласын да йөрткән ул анарга. Мин инде загойлап тормыйча, мин тизне яздым анарга. Ул әйдә килде, миңа шулай итеп язышып, мин аңа бардым. Менә шулай итеп беренче иҗатым минем аның белән бергә чыгарылган җыр, ул иртәдә генә торам. Ул мине Ринат абый белән дә таныштырды, Валиев белән. Бәйтән каналы аша ул җырны яңгыратабыз. Әйе, иң беренче җырым ул минем яздырган. Мин аңа бик рәхмәтлемен, ул бик әйбәт хатын дип әйтә алам. Әни кеше, әйе, ул менә минем күңелемә якын ул. Шуңа күрә мин анарга омтылам барырга, аның белән анардан өйрәнергә күбәйбер. Айгөл Хәйри минем өчен ул үрнәк. Без инде сәхнәдәге Айгөлне белә торып, аның инде нинди мөгаллим булуында чагыштырмача әйтә алабыз. Әлбәттә, бар тик уңышлар сиңа, гүзәл, һәм инде әлбәттә әле Айгөл Хәйри белән сәхнәдә дуэтта көтеп калабыз. Бер матур халыкчан җырыбызга. Дәресләрегез ничегрәк бара соң? Ни белән истә кала? Ничегрәк ул тавышны кую, аны тәрбияләү, сөйләп китәле? Ул миңа аңлата, ул миңа җырлап күрсәтә, мелизмларын ничек итеп, дөрес итеп сузырга. Мин андай әйберләрне дәҗә белмидем, дөрес кенә әйткәндә. Мәҗлесләрдә җырлап йөреп, аны кем миңа өйрәткән инде, кем миңа аны әйткән инде, дөрес итеп менә матур итеп сузып җибәрергә кирәк дип. Аны шулай итеп аңлата. Анда упражнениялар ясаганда минем өчен тоже ул прям ниндидер яңа әйбер иде. Мин шундый кеше, мин тартылам гади кешеләргә. Әйе, мин аның белән үземне җиңел хис итәм.
буенча хисапчы, бухгалтер. Инде бизнеста да бүгенге көндә үз көчеңне сынап карыйсың. Билгеле хәзер бит инде гүзәл татар сәхнәсендә җиңел түгел. Чөнки көндәшлек тә бик зур, төрле төр музыкантлар пәйда булып тора. Нәрсә беләндер шаккаттырга, нәрсә беләндер җәлеп итәргә кирәк. Моның өчен билгеле күп матди чыгымнар да кирәк, ул да таләп ителә. Физик көч тә, мораль көч тә кирәк. Әлбәттә, вакыт та кирәк. Син алга таба нинди план белән алга атларга телисең? Бәлки продюсер табарга телисеңдер. Нәрсә белән аптыратырга мөмкин бүгенге халыкны яшь җырчыга? Мин бүгенге көн белән яшим. Күп тапкыр үземне сынаганым бар. 1 елга планнар корып, 2 елга планнар корып, минем ул 2 секундта весь үзгәрә дә куя. Шуңа күрә хәзер менә кырмыйм андый планнар. Бүгенге белән яшисең һәм шул Бер атнасын гына планировать итеп куям, калган әйберләрне ничек бара, шулай бара. Чөнки башымны катырып, анда 1 елдан соң нәрсә булыр икән, булай булыр микән, мин ничегрәк эшләрмен икән, нәрсә сатып алырмын икән дип утырганчы, лучше спокойно яшәргә дип уйлыйм. Сенатта нервы бетергәнче тыныч кына яшәргә. Продюсер мәсьәләсендә бармы соң планнарың, нинди дә продюсер яллап алга таба атлау? Дөресен генә әйткәндә, уйлаганым юк. Аллаһ Тәгалә язган булса, килеп чыгыр. Әгәр дә миңа язган булса продюсер белән эшләргә, килеп чыкса, мин ризамын. Ни белән мавыктырып була бүгенге көн тамашачыны? Бер планың бармы? Шоу тамаша әзерләүдер бәлки, моңа күрелмәгән. Мин калана белә торган кешеләрдән түгел, мин табигый иҗатны югары бәялим. Чынлап та табигый иҗаттан да мөһим нәрсә була ала. Әле без беләбез, син танылган авторлар һәм аранжировщиклар белән эшлисең. Безнең иң яхшы җырчыларыбыз эшли торган авторлар, алар синең белән дә эшли. Бу да билгеле зур дәрәҗә. Алар сине нәрсә белән җәлеп иттеләр? Аларның нинди критерийлар буенча сайладың һәм инде хезмәттәшлегегезнең беренче нәтиҗәләре нинди? Менә гафу үтенмәй җырын Марат Мухинныкын даже рус кешеләре, татарча бердә аңламый торган кызлар миңа комплиментлар язып, ой, әйбәт булган, шәп булган дип. Миңа шундый приятно булды инде, ул күңелгә шундый җылылык бирде. Аннары көтә йөрәк, менә Илдар абый Нугмановның җырын Илшат Гиниятуллин сүзләренә ансында бик күңелгә нитеп, җылы биреп, миңа кешеләр күпме комплиментлар, күпме матур сүзләр әйттеләр. Менә шуннан соң инде мин әйткәнемчә гади кешеләрне яратам. Менә Илдар абый, Марат Мухин, алар менә зур кешеләр, алар үзләре, гади кешеләр. Алар янында үземне җиңел тойгач, менә мин алар белән генә эшләргә уйладым. Илшат Гиниятуллин белән дә. Мин аңа әйтәм генә, аңлатам гына, ул уже миңа язып җибәрә икенче көнне мин теләгән әйберне. Миңа алар белән җиңел. Фикердәшләрне тапкач инде иҗат җимеше дә баллырак һәм тәмлерәк. Менә миңа әйтәләр инде алмаштырырга кирәк дип. Менә мин әлегә күңелем ята алар белән эшләргә. Син хуплыйсың. İcat kişisi barbar xıyallanadыр инде ул. Авропа сәхнәсенә чыгып, тулы зал тамашачы белән, зур аренада бәлки чыгыш ясау турында. Син дә бардыр бит инде ул. Шундай телефон утларын кабызып, бөтен арена сине тыңлый. Менә әле күптән түгел генә концертка барып кайткан идем. Менә шунда тамашачы булып утырып, күрдем, карадым җырчыларга. Шунда үземне хисләнеп утырдым, күз алдыма китереп. Ничегрәк итеп мин үземне күрсәтер идем, тамашачы белән ничегрәк сөйләшер идем, ничегрәк матур булыр иде дип, менә шулай итеп хисләнеп утырдым инде мин үземчә. Мин чыгарга язсын миңа да. Шуннан яңа фикерләр дә туып, яңа иҗат җимешләре тудырырсың. Рәхмәт сиңа гүзәл, ачыктан-ачык әңгәмәнең беренче өлешен шушындый кызу нуктада тәмамлыйк. Бик кызык сөйләшү бара. Инде әлегә без синең белән рекламада карабызык әле. Бездә реклама. Ачыктан-ачык әңгәмәне икенче өлешен башлап җибәрәбез. Исегезгә төшерәм, бездә бүген кунакта яшь башкаручы Гүзәл Гарафиева. Җырчылар алар менә дигән актерларда бит әле. Синдә актерлык осталыгы бармы? Тормышта уйный беләсеңме? Сәхнәдә уйный беләсеңме? Ниндирәк актер син? Уйный беләм, улым белән.
Аның белән уйный беләм. Әни ролендә син уйный беләсең. Былай андай кылана торган кеше түгел, уйный белмим, дөресен әйткәндә. Ниндидер китаплар укымыйсыңмы Станиславский яки башка экспертлар турында? Юк, мин психология укыйм, но андай Станиславскийларны укыганым юк. Зифа Кадырованы укыганым бар. Менә шундый эчтәлекле китаплар яратам мин. Былай актерствога өйрәнә торган китаплар укыганым юк. Әгәр дә сәхнәдә уйнарга туры килсә, билгеле инде зур җырчы булып китсәң, анда бит инде сиңа билгеле бер уен кагыйдәләренә буйсынырга туры киләчәк. Син үзеңне уйный алырмын дип уйлыйсыңмы? Алам. Шулай да ул инде чын гүзәл булмаячак, ул ясалма гүзәл булачак. Тулысынча үземне үзгәртеп түгел. Менә әз генә матурак булсын өчен, кешегә аңларлык булсын өчен, менә шуның өчен генә өйрәнә алам. Үземне үзгәртеп тулысынча юк, алай мин уйный алмыйм. Җырчы, актер булу, аңа ирешү синең өчен бик авырмы? Әллә шулай да булыр шикеллеме? Булыр шикелле. Мин үземнән беләм, тырышсам күбәйберне эшли алам икән. Тормыш мин өйрәтте күбәйбергә. Без синең Instagram профилеңне дә карап чыктык, әлбәттә. Бик кызык аккаунт алып барасың, афәрин. Шәхси сәхифәң бик матур. Күрдек инде табигатькә, сәяхәтләргә, улыңа булган мәхәббәтне, гомумән дөньяны яратуыңны без моннан сиздек, афәрин. Синең инде әлбәттә тормышың бик бай. Анда нинди генә кызыксынулар юк. Гомумән тормышың төрле этапларда ничек үзгәрә бара? Менә мин тормышның процессында үземә нәтиҗәләр ясыйм. Бу бик мөһим. Шул нәтиҗәләргә карап, буйсынып, алга атлыйм. Шуңа күрә һәрбер мизгел минем өчен тормышны үзгәртә ала. Юк андый кагыйдәләр, менә син менә булай барырга тиеш дип. Андый кагыйдәләр минем тормышта юк. Ул менә секундында алмашынырга может. Шулай да тормыш тәртибең нинди? Тәртип дигән андый юк моментлары. Но менә мин өйдән чыгып китеп, баланы садикка илтеп, планлаштырам бүген нинди әйберләр. Мәсәлән, минем анда иртәгә уйлап куйган планнарым, мин аны бүген ясарга мөмкин. Шуңа күрә андый тәртип юк. Менә бүген менә булай гына барырга тиеш дип, иртәгә булай гына барырга тиеш дип. Мин 2-3 көн эшләнә торган әйберне бер көндә эшләп бетерә алам. Шуңа күрә андый тәртип дигән әйбер юк. Синең тормышта аерылу булды. Әйе. Бу һәр кеше өчен дә зур стресс, борчылу билгеле. Бу мизгелдән, шушы вакыйгадан үзеңә нинди уңай һәм тискәре якларны язып ала алдың? Минем тормышым бүленә кияүгә чыкканча кадәр һәм кияүдән кайткач. Чөнки кияүгә чыкканча кадәр мин уйлыйдым, син бер тапкыр кияүгә чыгарга тиешсең, гомер буе яшәргә тиешсең, була авыр көннәре дә, була әйбәт көннәре дә, һәм бергә сез атларга тиеш дип минем уйлавымча иде. Ләкин була икән төрле вакытлар, була икән аерылулар да. Әгәр дә мин аерылмаган булсам, мөгаен мин бу юлга басмасым. Җырчы булырга ниятем булмас иде. Мин шул тормышта семья тормышында кирип китер идем, шул офисны эшкә берәр кая барып утырыр идем. Шуның белән җырлый торган планнарым минем булмас иде. Мин рәхмәтлемен һәрбер мизгелгә булган. Аерылуыма да бик шат дип әйтергә дөрес булмас ул. Шулай язган булган инде. Аллаһ Тәгалә ничек язган, шулай барабыз инде. Булганы яхшыга. Әйе, шундый нәтиҗә ясыйк. Әйе. Синең кумир авторитетларың бармы? Әйе, миңа Фирдус Тимаев бик ошый. Ул менә шундый дәртле кеше менә. Аннары Рифат Зарипов шундый менә прям аларны янып тора. Миңа менә шундый кешеләр ошый. Шундый кешеләргә тартыласың. Әйе, шундый кешеләргә тартылам. Көчле. Әйе. Аларга карап үзеңнең дә менә елмаясың килә, уйлыйсың, менә бит менә булай тегеләй булай дип нәшәт уйлап утырасың. Instagram менә күбәйберне күрсәтә.
Күбәйбергә өйрәтә, аларга карап утырып, үзеңә илһам аласың. Әйе. Психология турында китаплар укыйм дидең. Аннан үзеңә нинди киңәшләр теркәп барасың? Үзеңне ярату. Иң мөһиме үзеңне ярату. Әйе, үзеңне ярату. Мин үзем турында оныткан идем инде, балама бирелеп, балам дип кенә. Аннары аңлап алдым, нәрсәдер не то бара минем тормышымда дип. Менә шул психологияларны укып, үземне яратырга кирәк икән. Күбәйбер тора үзеңне яратуыңнан. Менә шуны аңладым. Анда күбәйбер язылган инде, һәммәсен сөйләп бетереп булмый. Ә синең социаль челтәреңдә шулай дип язылган, тормышны яратып яшик. Әйе. Тормышка гашыйк булыйк. Чынлап та тормышны ярату синең өчен ул ничек була? Син аны ничек күрәсең, ишетәсең һәм тоясың? Һәрбереберне яратып яшәргә кирәк бу дөньяда, минем уйлавымча. Сулаган һавабызны, үзебезнең тәнебезне рәхмәт итеп яшәргә кирәк. Аяк-кулларыбыз, бөтен нәрсә үзебезнеке бар. Менә мин карыйм кешеләргә, кемнең куллары, аяклары булмаган кешеләргә, алар менә яшим дип яшиләр. Шуңа күрә һәрберебергә рәхмәт әйтергә кирәк дип уйлыйм мин. Менә шул әңгәмәбезнең башындагы фикергә кайтып калабыз бугай. Эшләгән эшеңне, яшәгән дөньяңны яратып эшлә һәм яратып яшә. Чынлап та ярату. Әйе, яратырга кирәк һәрбереберне, һәрбер атлаган сукмакларыңны, менә дөньяны яратып яшәргә кирәк. Дөньяны булган барлык начарлыклары белән, әйбәт яклары белән дә. Синең үзеңә бүген ярату җитәме? Әни буларак яратуны аласың, кыз буларак ярату аласың. Һәм мәхәббәт көтәсең. Ярату җитәме син? Җитмидер, чөнки бу тормышта авыр үзеңә генә. Үстерергә баланы, мин әйтмим анда баланы карый торган кеше кирәк дип, мин үзем генә әти белән минем башка шәһәрдә мәхәббәт җитми. Мәхәббәт җитми. Шулай ук син язып куйгансың, җырлау минем өчен ул һава дип. Ничек уйлыйсың, тамашачыга музыка һәм җыр нәрсә бирә ала? Син үзең иҗатың белән тамашачыга нәрсә бүләк итә аласың? Мин үземнән әйтә алам, җырлар тыңлаганда мин хисләргә биреләм. Алар белән менә ничектер тормышны булай да итеп була, булай да эшләп була икән дип, менә булайрак та була икән дип уйлап утырасың. Минем уйлавымча, ул хисләргә бирелү, кешенең ял итүе. Менә җырларны тыңлап, кеше ял итәдер дип уйлыйм. Мин үзем менә ял итәм. Шуңа күрә җырдан башка яши алмыйсыңмы син аны, минем өчен ул һава дип? Әйе, мин яши алмыйм. Мин кая барсам да, мин җырлыйм, машинада гел җырлыйм, мин туктаганымда. Юк, әйе, менә әле күптән түгел генә авырып алдым, тамагым беткән иде, тавышым беткән иде. Минем өчен ул инде бик зур сынау булды. Әйе, бик зур сынау булды. Җырлыйсым килә, тавышым юк. Әйе, шундый миңа бик начар булды минем өчен. Сәяхәт яратуың турында сөйләшеп киттек инде. Гомумән кайларда сәяхәт иткәнең бар һәм чит илләрдә, башка өлкәләрдә татар музыкасына мөнәсәбәт нинди? Дөресен генә әйткәндә, мин 21 елда беренче тапкыр чит илгә чыктым. Әйе, мин самолетта күргәнем юк иде, утырганым да юк иде. Чөнки мин гел эштә, минем башым чыкмый эштән. Шуңа күрә мин бардым Стамбулга. Без бардык балам белән, баламны алып. Безнең анда туганыбыз яши, ерак туганыбыз. Төркиядә. Әйе. Без бардык аларга кунакка. Мин ул шәһәргә бик сокландым. Әле кайткач уйлаган идем, анда күчеп китәргә дип. Әгәр дә минем менә балам зурак булса, мин күчеп тә киткән булыр идем. Анда менә кешеләр җиңел яшиләр. Урамнан барасың, рәхәтләнеп утыралар. Чәй эчәләр, балалар йөгереп йөриләр. Анда менә юк куркып туру дигән әйбер. Анда җиңел кеше. Анда кешеләр ачык йөзле кешеләр. Менә утырасың чәй эчеп, беренче этажда идек без. Алар сәлам биреп китәләр, хәлләрне сорап китәләр. Син белән сөйләшеп утыралар. Аларның сине беләсе килә. Ишек ябу юк аларда, ишек ябып тормыйлар алар.
Минем өчен ул шаккатыргыч менә шулай күршеләр белән дус тату яшәү. Иҗат кешесенә ирек кирәктер ул. Менә мин анда Стамбулга барып кайткач, аннан кайткач мин хисләндем, хисләргә бирелеп, тормышымны үзгәрттем. Җырларга омтылышым күбәйде. Шуңа күрә минем уйлавымча кешегә сәяхәт итәргә кирәк. Анда йөреп кайткач башка төрле күрәсең дөньяны, синең күңелләрең тулып, иҗатка ул яңа омтылыш бирә дип уйлыйм мин. Барган җирләреңдә музыкага да игътибар итәсеңме, җирле музыкага? Мисал өчен, төрек мәдәнияте һәм төрек музыкасы ни белән игътибарга лаек? Аларның жанрлары бит башка төрле. Аларны тыңлаганда күңел ял итә. Ничектер бийсе килә. Рәхәтләнеп ял итәсе килә. Аларның көйләрен, аларның җырларын тыңлаганда. Шундый элементларны үзеңнең музыкаңа да кертергә теләмисеңме? Мисал өчен, синең җырларыңда бераз гына төрек мелодияләр яңгырап китә. Телим, уйларымда бар. Тамашачыны аңлар кабул итәр дип уйлыйсың? Белмим, шуңа күрә әле уйлыйм. Әле уйлыйм. Бар, минем уйлавымча бар андый җырлар. Шундый Төркия ягыннан кертелгән моментлар белән бар андый җырлар. 2022 елда үз тамашачыларыңны нинди җырларың һәм чыгышларың белән сөендерергә уйлыйсың үзең? Хәзерге вакытта без әзерләнәбез җырлы моңлы язмыш проектына, Гөлнур Галимова белән бергә. Анда ала берсә мине күрергә була. 8 мартка багышланган концерт була ул. Аннары минем клип эштә, клип яздырып карадык. Алдагы көндә әйтә алмыйм, нәрсә мине көтә. Шуңа күрә әлеге менә вакытта гына ул клип белән концерт. Чынлап та синең иҗатың әле гөрләп торырга охшаган, Гүзәл, афәрин, алга таба да уңышлар, бер кайчан да шушы иҗат чишмәң саекмасын. Амин. Рәхмәт, бик зур. Рәхмәт бүгенге ачыктан-ачык әңгәмә өчен сиңа. Әле шушындый матур очрашулар алга таба да насыйп булсын. Амин, рәхмәт. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенә рәхмәтебезне белдерәбез. Йөрәкләрдә һәрвакыт моң яшәсен. Моң яшәсә бәхетле булуга өмет сүнмәс. Ачыктан-ачык әңгәмә кунагы Гүзәл Гарәфиева үз җыры белән бәхетле булып яши. Бар дөнья бәхетле булсын дигән теләктә. Ачыктан-ачык әңгәмәне тәмамлыйбыз. Рәхмәт бүген безнең белән бергә булганыгыз өчен. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.